Язгы чакырыш кампаниясына 1 апрельдән старт бирелде. Гражданнарны хәрби хезмәткә чакыру 2020 елның 15 июленә кадәр гамәлгә ашырылачак. Россия армиясе сафларына Татарстаннан 3 меңнән артык кешене җибәрергә ниятлиләр, Зәйдән исә хезмәт итәргә 50 егет китәчәк. Армиягә алынучыларның барысы да коронавирус инфекциясенә тикшерү узачак. Хәрби частька килгәч, алар 14 көнлек карантинда утырачак. Әйткәнебезчә, гаскәр хезмәтенә 3100дән артык кеше җибәрү ниятләнә. Коры җир гаскәрләренә 47, һава космик оборонасы гаскәрләренә 13, стратегик билгеләнештәге ракета һәм милли гвардия гаскәрләренә 8%, хәрби диңгез флотына 7, һава десант гаскәрләренә 7, башка бүлекчәләргә 8% хәрби хезмәт итәчәк. Татарстанның хәрби комиссары Сергей Погодин әйтүенчә, чакырылыш медицина кирәк-ярагы белән тулысынча тәэмин ителгән. Республиканың чакырылыш һәм җыелу пунктларында вирус инфекциясен профилактикалау буенча чаралар каралган. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.